Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хәйрлеки хәзер булачак темалар турында. Озон заводында вертолетларны җыю уңайрак һәм тагын да ансатырак булачак. Мы вводим вот эту бесшовную технологию, значит, центр подготовки, среднее специальное образование. Тиздән тормышка ашачак мөмкинлекләр һәм яңа максатлар турында Илдар Сафиуллин. Һөнәри бәйрәмгә һөнәр өчен кирәкле бүләк. Служебный автотранспорт бүләк иттеләр безнең эш өчен дә, үзебез өчен дә җайлы. Республикада полиция көнен ничек билгеләп үттеләр? Гөлназ Сайфетдинова. Бәпкәләрдән алып киек козларга кадәр Никах укыталар. Парказ белән киләләр. Казанда Коз өмәсе фестивале җиңүчеләре билгеләнде. Бу хакта тулырак Алия Хәйретдинова. Бүген Казанның вертолет заводында 2 яңа объект төзи башладылар. Монда очкычларны җыеп бетерү цехы һәм укыту үзәге сафка бастырылачак. Яңа объектларның нигез ташын салу тантанасында президент Рөстәм Миңнеханов белән Ростех дәүләт корпорациясе җитәкчелеге катнашты. Яңа цех очкычларны заманча шартларда камилләшкән автоматлаштыру системасы ярдәмендә җыярга мөмкинлек бирәчәк. Укыту үзәгендә югары стандартлар буенча вертолет заводы өчен берничә юнәлештә белгечләр дә әзерләячәкләр. Тулырак Илдар Сафиуллин. Озон вертолет заводы территориясендә 2 яңа корылма барлыкка киләчәк. Президент Рөстәм Миңнеханов белән Ростех җитәкчелегенә аларның кайда һәм нинди булачагын аңлаталар. 2024 елның язында заводта вертолетларны җыеп бетерү цехы һәм һөнәри белем бирү үзәге эшли башлаячак. Едином порыве пригаситесь к экрану. На наших глазах проходит глубокая модернизация предприятия. Это совершенно новый завод. Мехобработка, агрегатное производство, малярка. Вертолетларны җыеп бетерә торган цехның беренчесе 70 ел элек төзелгән. Аңлашлы ки, объект һәр яклап искергән, яңа цех автоматлаштырылган булачак. Онда бер юлы берничә эш башкарырга мөмкин. Потребность большая. Төзеләчәк яңа объектлар авиация үсеше өчен бик мөһим. Монда Ростехның зур үзәге булачак. Вертолет заводы өчен бу бик кирәкле юнәлеш. Хәзерге вакытта без данлыклы Ми-8 вертолетында эчке якта электр үткәргечләрен таштыралар, инде тышта күргәнебезчә тәгәрмәчләрен куялар. Кыскасы бик тиздән әлеге вертолет инде күккә күтәрелә алачак. Инде менә монысы теләсә кайсы вакытта очып китәргә әзер булган ансат вертолеты. Казан заводында төзеләчәк яңа цех һәм уку үзәге барлыкка килгәч, вертолетларны җыю чын мәгънәсендә уңайрак һәм ансатрак булачак дигән сүз. Илшат Минхаҗев Казан вертолет заводында 10 елдан артык эшли. Очкычларны җыганда койрык өлешне ялгау аның вазифасы. Заманча яңа цех эшне автоматлаштыру мөмкинлеген арттырыр, бу тизлектә дә, сыйфатта да уңай чагылыш табар дигән фикердә ул. Яңа төзелгән әйбер безгә эшчеләр өчен кызыклы инде, уңайлы булсын, главный заманча җиһазландырылган, заман таләпләренә туры килә торган якты җылы бина булса, инде эшләргә дә күңелле булачак. Результат та бүтән төрлерәк булачак. Яңа технологияләрне куллану өчен алдынгы карашлы һәм заманча белемле хезмәткәрләр дә кирәк. Вертолет заводындагы яңа укыту үзәген шуны күздә тотып төзиләр. Анда заманча стандартлар буенча белем бирәчәкләр. Мы вводим вот эту бесшовную технологию, значит, центр подготовки, среднее специальное образование и школы. Высшие школы, то есть Казанский авиационный институт. Появление такого учебного центра. Казан вертолет заводында уку үзәге булдыру замана таләбе. Бүген Татарстан башкаласында шундый төзелешкә нигез салу. Ул тарихи вакыйга. Вертолет заводының укыту үзәге 650 кешегә исәпләнгән. Студентлар теоретик белемне шунда ук гамәлдә куллана алачак. Яшьләрнең күп вакыты очкычлар янында узар дип белгечләр. Укыту үзәгендә берничә юнәлеш буенча белем бирәчәкләр. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген танылган Совет авиаконструкторы 3 тапкыр социалистик хезмәт герое СССРның Фәннәр академиясе академиге Андрей Туполевның тууына 133 ел. Шул уңайдан Казанда аның бюсты алдына чәчәк салдылар. Авиаконструкция өлкәсендә Андрей Туполев җитәкчелегендә 150 проект тормышка ашырылган, 100дән артык очкычлар төзелгән. Аның самолетларында 78 тапкыр дөнья рекорды да куела. 100 ел элек Туполев тәкъдиме белән илдә Үзәк аэрогидродинамика институты булдырыла. Ярты гасырлык танылган Ту 144 пассажир самолеты берничә тапкыр күккә дә күтәрелә. Андрей Туполев Татарстанда еш булган Казан милли тикшеренү техник университеты һәм тагын 3 авиация оешмасы аның исеме белән аталган. Андрей Николаевич Туполев
Казанда авиация тармагын үстерүгә зур өлеш керткән кеше, аның менә безнең авиация заводы ул уйлап чыгарган самолетларны төзегән һәм күп кенә безнең заводта эшләүчеләр, инженерлар, конструкторлар инде аның белән бергә эшләп, хәзерге көндә дә аның исемен матур дип саклыйбыз. Президент Рөстәм Миңнеханов бүген Андрей Туполев исемендәге халыкара премияне тапшырды. Быел аңа Башкортстан галиме Евгений Марчуков лаек булды. Ул илдәге газ турбина һәм хәрби авиация истребительләре өчен двигательләр уйлап табучы иң танылган белгечләрнең берсе. Архип Люлька исемендәге тәҗрибә конструктор бюросы Уфа мотор төзелеше җитештерү берләшмәсе генераль конструкторы да. Евгений Марчуков уйлап тапкан 8 җайлама Россиянең иң яхшы эшләмәләре исемлегенә кертелгән. Андрей Туполев исемендәге премия 2014 елдан бирле танылган авиаконструкторларның туган көнендә бирелә. Премия нигездә инженерлык фәненә зур өлеш керткән һәм танылган авиаконструкторның исемен мәңгеләштерү буенча эшләүче галимнәргә дә тапшырыла. Для меня это большая честь, потому что я вообще считаю, что инженер – самая творческая профессия в мире. Минем өчен бу бүләк зур дәрәҗә. Инженер һөнәрен дөньядагы иң иҗади эш дип саныйм. Иҗат ул башта фикер туу, соңыннан аның кәгазьдә яки компьютерда формалашуы, аннары һавага күтәрелүе. Вот это творчество. Татарстанда соңгы бер тәүлек эчендә коронавирус йоктыручылар саны тагын рекордлы күрсәткечкә җитте. 242 кешегә ковид диагнозы куелган. 70 кеше хастаханәдә дәвалана дип хәбәр итә оператив штаб. Авыручыларның күбесе Казанда, Чистайда һәм Ярчаллыда. Коронавирустан тагын 11 кеше, 6 ирод һәм 5 хатын-кыз үлгән. Илдә вазгыять шулай катлаулы, бер тәүлек эчендә 38 меңнән артык кеше авырый башлаган. Ил күләмендә ковидтан тагын 1239 кеше үлгән. Татарстанда соңгы тәүлектә 22,350 кеше вакцинада ясата. Синоптиклар һава торышының үзгәрүе хакында кисәтә. Бүген кич Татарстанда көчле җил чыгу ихтимал, тизлеге секундына 15-17 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Юеш кар, буран көтелә. Юлларда бозлау хасил булачак. Температура төнлә -8, кайбер районнарда 11 градуска кадәр суытырга мөмкин. Иртәгә кыска вакытлы буран фаразлыйлар, күз күреме 1-2 чакрымга кадәр начараячак. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре җил вакытында реклама токталары, электр үткәргечләр янында тормышка киңәш итә. Машина йөртүчеләргә исә ерак юлга чыкмаска, хәрәкәт вакытында ара сакларга кушалар. Без түләүле парковкага каршы Казанда Чистай урамының берничә йортында яшәүчеләр шулай ди. Атна башында алар әлегә кадәр автомобиль куйган парковканы муниципаль иткәннәр. Халык аптырашта, хәзер урын калмады диләр. Ни өчен бушлай парковка түләүлегә әйләнгән соң? Башкарма комитет моны ничек аңлата? Рания Абдрахманова хәлгә ачыклык кертергә тырышты. Без иртән торгач, үзебезнең үй алдында шундый яңа знаклар күрдек. Чистай урамында яшәүчеләр әйтүенчә, хәзер юлның бер ягында туктарга ярамый, икенче ягында машиналар кую урыны түләүлегә әйләнгән. Юл билгеләрен атна башында куйганнар. Моңа кадәр биредә яшәүчеләр автомобильләрен шушы урыннарда калдыра торган була. Үйне биргән вакытта бит инде актларны теге язган вакытта үй алдында парковка булырга тиеш. Менә бүгенге көндә безнең шулай килеп чыга, безнең үй парковкасыз. Нет платной парковки. Чистай урамаша җәмәгать транспорты йөрми, якын тирәдә метро станциясе юк. Шуңа машина безнең өчен байлык түгел, хәрәкәт итү чарасы диләр. Бу йортларда яшәүчеләр сүзенә караганда, машина кую урыннары белән проблема биредә инде күптән барлыкка килә. Әйтик, спортның су төрләре сараенда яки стадионда берәр зур чара булган саен җанатарлар автомобильләрен нәкъ менә шушында куя иде диләр. Нәтиҗәдә барысына да урын җитми. Паркуем честно, кто где может. Кем кайда урын таба, ерак булса да машинасын шунда куя. Аннары кире барып алып, урынын алыштырабыз. Әле теләсә кайда куйган җирдән эвакуаторда алып китә. Кешеләрдә машина күп, кая, где стоит, бер кайда, урын юк. Наталья Юличеваның физик мөмкинлеге шикле. Мин машинаны кайда калдырып, өйгә ничек йөрергә тиеш ди ул. Я живу здесь 15 лет. Мин монда 15 ел яшим. 7 йортта 3000 артык кеше тора. Парковка өчен күрше-күршене үтерә башламаса ярый инде дип куркабыз. Чөнки күпләр өчен, бигрәк тә инвалидлар, күп балалар өчен автомобиль кирәк әйбер ул. Монысы Ибраһимов белән Чистай урамнары чаты. Монда узган атнада гына түләүсез булган парковканы хәзер муниципаль иткәннәр. Күрсәтмә 2 ел элек барлыкка килгән иде диләр шәһәр хакимиятендә. В настоящее время Хәзер парковка урыннарын арттыра башладык. Моңа Чистай, Әбсәләмов, Сибгат Хаким урамнары да керә. Әмма бу карар инде 2019 елда кабул ителгән иде. Бу Казан юлларын машиналардан бушату өчен эшләнә диләр транспорт комитетында. Чистай урамындагы бу йортлар төзелгәндә башкалада 150 мең автомобиль исәпләнгән. 2015 елда 300 меңгә, 2020 елда 450 меңгә җитә.
Когда мы создаем... Муниципаль машина кую урыннарын арттырып, без өстәмә парковка ясауны максат итмибез. Ул әлеге юлдан автомобильләр күбрәк уза алсын өчен эшләнә. Хәрәкәт көчле булган урыннарга туктарга ярамый дигән билгедә куйдык. Шушы шартларда кешеләр машинасын кая куярга тиешсең? Җаваплы түрә җавапсыз калмады. А жителям где парковаться? Вот где им оставлять машины свои? Были построены многоуровневые паркинги. При любом строительстве торговых центров, спортивных объектов предусматриваются гостевые парковки. Они бесплатные, но ночью парковки наши работают без взимания платы. Ягъни бу йортларда яшәүчеләргә машинаны күрше сәүдә үзәге каршындагы мәйданга куярга яки күп катлы парковкадан файдаланырга тәкъдим итәләр. Әмма аларның берничә каты ябык ди монда яшәүчеләр. Ә урамдагысы үзәк бикләнеп, сатып алучылар кайтып киткәч кенә бушый. Шул рәвешле автомобильче машина алганчы 2 тапкыр уйлаячак диләр. Сократить темп роста автомобилизации. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsApp-ка языгыз номеры 898 74 20 0101. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Бүген илдә Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре көне ул 1962 елдан билгеләп үтелә. Октябрь революциясеннән соң 10 ноябрьдә эшче милиция булдыру турында карар имзаланган була. Башта милиция көне 10 ел элек полиция атамасына үзгәртелде. Әмма бурычлар шул ук кала. Һөнәри бәйрәмнәре уңайыннан Татарстан Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләрен бүген президент котлады. Рөстәм Миннеханов коллективларга өр-яңа машина ачкычлары тапшырды. Равнение середину. ЮХИДИ патруль-пост, участок полициясы хезмәткәрләре бәйрәм көнендә шәхси состав парад киеменнән. Рөстәм Миннеханов аларны сәламләп, республикада куркынычсызлыкны, тотрыклылыкны тәэмин итүдә башкарган эшләр өчен зур рәхмәтен җиткерә. Этот транспорт позволит повысить боеготовность, оперативность и облегчить ваш труд. Хотел бы еще раз выразить слова благодарности, поздравить вас с профессиональным праздником, пожелать вам здоровья, успехов, семье благополучия. И, конечно же, просить вас, берегите себя. Полиция көнендә хезмәткәрләргә яңа машиналар тапшыру Татарстанда традицияга әйләнде. Грех жаловаться на вопрос оснащенности. Мы помним 90-е годы. 90-нчы елларда кәгазь машиналарда аз техника җитми иде. Бүген бар нәрсә белән дә тәэмин ителәбез. Заманча технологиялар, компьютер техникасы, транспорт. Республика программалар буенча яңа бүлекләр төзелә, элеккеләренә ремонт ясала. Эшләр өчен яңача шартлар булдырыла. Аңлашыла, эш җиңел түгел, коронавирус чикләүләре өстәмә кыенлык тудыра. Әмма бу безнең бурыч. Таков наш долг. Мәйданда бүген 63 автомобиль, алар республиканың төрле район шәһәрләренә китә. 41 участок полициясе, 15 ЮХИДИ, 7 патруль-пост хезмәткәрләренә. Мөслимнән Айдар Фәхрәзиев полицияда 16 ел, 4 авыл җирлегенә хезмәт күрсәтә. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында юлга чыгарга туры килә ди. Яңа машинада хәзер юлсызлык та куркыныч түгел. Ул астында да яндай машина булганда без инде төрле җинаятлар булганда да вакытында һәм низамитлительне чыгып барып җитәбез. Һәр вакытта да сакта. Булат Хәмидуллин 2010 елдан полиция хезмәткәре, армиядә чакта карар кыла, бу хезмәтне сайлаганга үкенми. Үземне полиция хезмәткәре дип күз алдыма китердем дә, армиядан кайту белән эшкә керергә булдым. Һәм полиция хезмәткәре ул кешелекле булырга тиеш, һәр вакытта кешегә ярдәм итәргә тырышырга. Татарстан Эчке эшләр министрлыгының барлык хезмәткәрләрен президент бәйрәм уңаеннан узган тантаналы чарада котлады. Сегодня по-прежнему вашими приоритетными задачами является борьба с криминалом, противодействие незаконному обороту наркотиков, терроризму и нелегальной миграции. Особое внимание необходимо уделить профилактике правонарушений. Это касается и безопасности дорожного движения. Важно сделать все, чтобы каждый житель нашей республики чувствовал себя в безопасности. Убежден, опираясь на глубокие знания и опыт, вы будете и впредь эффективно работать на благо Татарстана, добиваться высоких показателей. Эшендә аеруча зур уңышларга ирешүчеләргә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Соңгы елларда Татарстан полициясе җинаятьләрне ачыклау, ришвәтчелеккә каршы көрәш буенча уңышлы эшли, зур халыкара чараларда куркынычсызлыкны тәэмин итә. Алга таба да нәтиҗәле эшләү бурычы тора. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Апас районының 5 авылындагы 270 хуҗалыкка янгынны кисәтүче җалы урнаштырдылар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы өйләргә шундый 800 җайланма куйды. Алар бик күпләрнең гомерен саклап калырга ярдәм итте. Инде республикада 5 ел эчендә 200 кеше исән кала.
Мәккадис Астафина бүген янгын сүндерүчеләрне шатланып каршы алды. Олар йортка махсус җайланма урнаштырырга килгән. Аның ничек эшләвен дә аңлаталар. Аны бит рекламируют итәләр. Шул вакытта карыйм да мин әйтәм, моны да безгә дә куйсалар ярар дип. Теге яна башлый да сикреп тора ди. Рекламировать итүчене. Менә мин әйтәм, бик кирәкле, бик кирәкле. Заряды саплангачтан ул инде сигнал бирә башлый сезгә. Батареяны ауштырасыз дип, әлләнигә бер пип шини башлый. Сабировлар икесе дә пенсияда, малайлары белән торалар, ләкин егет гел эштә, өлкәннәр өйдә үзләре генә кала. Янгын сүндерүчеләр аларга эш җайланма урнаштырды. Бек кирәк нәрсә бу. Бу кеше өчен менә дигән. Бу кеше өчен кайгырту була. Бек яхшы нәрсә бу. Татар ширкене авылында 38 хуҗалык исәпләнә. Бүген шуның 28-нә янгынны кисәтүче җайланма урнаштырылды. Алар бүлмә санына карап, кемгәдер 2, кемгәдер 3 урнаштырыла. Икесенә урнаштырган инде, элек программа буенча калган ишесенә дә урнаштырга җыенган идек. Рәхмәт Рафис Җәвдәтшка, авылга, һәрбер җыртка шушындый аппаратуралар урнаштырган өчен. Янгынны кисәтүче җайланмалар республика программасы буенча 2016 елдан куела. Аны социаль яклауга мохтаҗ кешеләргә, ветераннарга, өлкәннәргә, инвалидларга һәм күп балалы гаиләләргә бушлай урнаштыралар. Апас районының 5 авылындагы һәр йортка кую республиканың гадәттән тыш хәлләр министры Рафис Хәбибуллин тәкъдиме була. Ул үзе шушы яктан Татар ширкене авылында туган. Шушы Хәбибуллиннар гаиләсеннән иганәчелек эшләнгән 800-дән артык апаюча ул безнең ялгыз яшәүчеләргә генә мохтаҗларга гына түгел, әлбәттә, гади гаиләләргә дә ярдәм итеп аларга да шушлай ук урнаштырылды. Районда маашы куелган җайланмалар кеше гомерен саклап калган инде. Күп балалы гаиләгә куйган шушы извещательләрне. Балалар инде кайсылары мәктәптә, кайсы детсадта була, әниләре ипи пешерә башлый, шул духовканы кабыза. Хәтерләмим нәрсәдер җитми, китә кибеткә. Шушы вакытта инде үтеп бара торган күрше хатын шушы махсус җайланманың тавышын ишетеп, ул инде эшнең нәрсә икәнен аңлап, пожарларны чакыра. Ел башыннан республикада янгынны кисәтүче җайланма 55 кешенең гомерен саклап калырга ярдәм итте. Шуның 17се балалар. Әле 1 айлык кына Пановка авылында янгыннан 60 яшьлек ирне коткардылар. Ул инсульттан соң өйдән үзе генә чыга алмаган. Алексеевский районы Зур Алан авылында 14 яшьлек Иван Павлинов 3 бер туган энесен коткарган иде. Апас районыннан Шулпан Касымова, Олег Мельников, Яңа гасыр каналы. Түбән Кама районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы Рамил Муллин бүген башкарма комитет җитәкчесе итеп сайланды. Район сессиясендә депутатларның барысы да аның өчен тавыш бирә. Бу вазифага Афанасова авылы җирлеге башлыгы Дмитрий Филиппов та дәгъва иткән иде. Исегезгә төшерәбез, элек Мөслим районы башлыгы булып эшләгән Рамил Муллин яңа вазифага 1 ай элек кереште. Әлбәттә бу зур вазифаны алу, әлбәттә бик зур җаваплылык та, һәм инде бик зур мөмкинлек тә. Татарстан дәүләт архивы яңа бинага күчеп өлгермәгән, анда инде ремонтта ясыйлар. 1,5 миллион сум акча нинди эшләргә тотылачак? Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүтән Россия халык санын алу 4 көннән тәмамлана. Безнең республикада җан исәптә катнашучылар саны 100%-ка якынлашып килә диделәр. Бүген Татарстан статта әйтик Арча районында халык санын алу тәмамланган диярлек. Монда ай буе 16 стационар участок һәм 95 халык санын алучы эшли. Яңа Кырлай авылында 1-2 йорт кына калган. Абдулла Тукай яшәгән җирдә гомер итүче татарлар халык санын алуда ничек катнашканы турында Динә Хәсәметдинова җиткерер. Исәмсез, мин монда сезне тегеп эшләргә кергән идем. Рәхмәт. Мөршидә Хашимова элек хат ташучы булып эшләгән, хәзер пенсиядә, быел халык санын ала. Яңа Кырлай авылындагы 500 йорт аның карамагында. Халык авылдагы кешеләр барсы да мине әйбәт каршы алдылар. Үзем шушы авылныкы кирәкле барлык сорауларга да җавап бирделәр. Яңа Кырлайда татарлар гына яши. Габдулла Тукай язмышы белән бәйле авыл милли үзаңны, телне саклап калырга тырыша. Монда үзара туган телдә генә аралашалар. Җан исә бөек шәхесләр милләтеннән булуыңны белдерү өчен тагын бер мөмкинлек диялар. Тукай яшәгән урын булгач, бик күп татарлар килә. Татар телен белсәң, дөньяның кайсы бишмәгенә барып чыксаң да югалмыйсың дип беләм. Хәсәтне дәрәҗәне пәдәмок. Татарстанда җан исә барышы чит ил журналистларын да кызыксындыра. Бу көннәрдә Яңа Кырлайга Голландиянең Volkskrant
Handelsblatt басмалары өчен язучы хәбәрче Ева Кукер килгән. Россиядә яшәүче халыкларның җанисәптә катнашуын күрәсем килде ди. Аны татарлар тормышы кызыксындыра. Халык санын алучы белән өйләргә йөрде. Скажите, пожалуйста, а вы почему участвуете в переписи населения? Җанисәптә теләп катнашасызмы? Бу вакыйга сезгә ни өчен кирәк ди? Все очень с удовольствием участвуют в переписи. Монда бөтен кеше җанисәпнең мөһимлеген аңлап катнаша. Россиядә яшәүче татарлар чыннан да үзләрен татар итеп сизә, шулай хис итә. Голландия халкына шул турыда сөйләргә җыенабыз. Нидерландларда да җанисәп 10 елга бер оештырыла дип сөйләде ул безгә. Монда 10тәдән артык милләт гомер итә. Алар соңгы елларда җанисәптә цифрлы форматта катнаша. Хәзер Нидерландларда яшәүчеләр Татарстан халкы турында да укып беләчәк. Арча районыннан Динәк Самдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Татар җырларын, мәдәниятен республикада гына түгел, Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә яраталар. Татар моңнарын сагынып яшиләр. Җырчыларны көтеп алалар ди Татарстанның атказанган артисты Ришат Тухватуллин. Ул халык санын алуда катнашкан инде. Бу илебез өчен мөһим вакыйга диде ул һәм әле өлгермәгән милләттәшләребезне кушылырга чакырды. Мен язылдым. Мен инде бүтән Россия буйлап гастрольләр белән йөргән кеше һәм инде беләм безнең милләттәшләребезнең киң таралуын инде генә илгә карамастан һәм дә интернет статистикасы да бар. Кайсы илдә булмасын безнең милләттәшләребез анда бар да һәм идалар безнең җырларыбызга мохтаҗ, безнең моңнарыбызга мохтаҗ. Каз бәлешен иң тәмле пешерүче, каз мамыгыннан иң йомшак мендәр ясаучы һәм әлеге йорт кошларын күпләп үстерү сирен оныкларына да өйрәтүчеләр. Бөтен дөнья татар конгрессы Россия күләмендә каз өмәсе фестивале оештырып, шундый тырыш милләттәшләребезне ачыклады. Конкурс беренче тапкыр гына үткәрелсә дә, анда 24 төбәктән 600-дан артык кеше катнашкан. Җиңүчеләр кемнәр һәм аларны нинди номинацияләр буенча билгелиләр соң? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Беренче салкыннар белән татар авылларында каз өмәләре башлана. Казлар инде май туплаган, мамыклары күпергән була. Күршеләр, туганнар, дуслар бергә җыелып каз эшкәртү борынгыдан килгән матур гадәт. Ите ашарга, мамыгы мендәрләргә китә. Кызларга бу менә дигән бирнәлек. Каз эшкәртү осталарын Бөтен дөнья татар конгрессы быел каз өмәсе фестивален оештырып, ил буйлап эзләде. Безнең электән татар халкы пешкаклар белән эшләгән. Шулай беленә дә инде. Татарның матур йоласы безнең республикада гына түгел, чит төбәкләр да саклана. Фатима Абдрахманова Оренбург өлкәсеннән, анда 150 меңнән артык татар яши. Фатима ханым каз мамыгыннан мендәрләр ясап, конкурста җиңү яулый. Каз өмәсендә каз йырлар йырлыйбыз, матур итеп каз өмәсен үткәрәбез. Тырышабыз өйдә татарча сөйләшергә. Менә минем внугым бар, 9нчы класска хәтле мен белән бергә булды. Татар апайлар килсә, мәйтәм татарча сөйләш, татарча телен югытмаска тырышабыз. Башкортстанның Туймазы районы. Флюря Нурдинова Башкортстанның Туймазы районыннан 40 ел ашсу ustaсы булып эшли. Ул пешергән каз жюри агзалары күңеленә хуш килгән. Инде татар кызы булганга күрә, мин татар ашларын бик ныграк яратам. Текмәкләр, кыстыбыйлар пешерергә. Минзәләдән Гыймазовлар гаиләсе фестивальнең гран-приена лаек була. Аларга төп бүләк самавыр тапшыралар. Ел саен бу гаилә үзләре каз бәбкәсе чыгарып, 100дән артык каз үстерә. Бу эшкә бала оныкларны да җәлеп иттек ди Хушабикә. Балаларыбыз күрүктәр, балаларыбызны оныкларыбыз барда әзерләшәләр, күрәләр, яраталар. Шулай булгач, бу каз үстерү югалмас дип уйлыйм. Жюри конкурс эшләрен катнашучылар җибәргән видеороликлар буенча бәяләгән. Үзләреннән менә катнашу турында кагазьләр җибәргәннәр икән, үзләренең эшләп материалларын җибәргәннәр икән, инде гамәл кылып җибәргәннәр икән. Әле бу беренче елда. Бу инде киләчәккә бик нык артачак дигән сүз. Фестивальне ел саен үткәрергә уйлыйлар. Быел аңа Россиянең 24 төбәгеннән 600дән артык гариза килгән. 2022 елда әлеге фестивальнең җиңүчеләрен Мөслим районында Ык елгасы буенда бүләкләргә телиләр. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да исәнлек һәм саулык телибез.
Nissan, в РРТ купил, скидку 200 тысяч и резину получил. Автоцентр РРТ 212 30 10. Дети бывают разные, большие и маленькие, задумчивые и веселые, но иногда им требуется помощь. 4 и 5 декабря в Казани помощь детям с ДЦП по технологии Ульзибата. Звоните 253 80 73. Холодильник с технологией Full No Frost от компании Pozis – это энергосберегающее охлаждение, сохранение полезных качеств продуктов и отсутствие необходимости разморозки. Центр мужской урологии Алан Клиник. Восстановление потенции в любом возрасте. Нам доверилось более 200 тысяч пациентов. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Хирургическое лечение в стационаре «Здоровье семьи». Высококвалифицированные хирурги. Современные операционные, комфортные палаты. Казань, 2 юго-западная, 35. Светлая долина торак комплексы. Кибетлер, мектеп, балалар бакчалары, матур һәм жинак ишек аллары. Нык материалдан төзелгән өйдә фатирлар сатып алыгыз. Какой опасный момент! Коллекторы вышли на след и вот-вот начнут преследовать жертву. Но Банкрот-центр поможет списать долги, защитит вас и вашу семью. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Сенсация! В Казанском цирке с 29 октября и все каникулы цирковая программа «Звезды манежа». Набери в интернете магазин «Находка» и узнай адрес, где собрана вся выгода твоего города. Чай Гринфилд 200 грамм 149 рублей 99 копеек. Пахлава Восточная 700 грамм 139,99. Срок акции по 14 ноября 2021 года. Подробности у продавцов. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп төләү шартлары белән заказ бирегез. Ноябрь ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Бавылы, Азнакайда иртән аяз, кичкә болытлы. Республикабызда антициклон тәэсирендә иртәнге сәгатьләрдә әле аз болытлы көн саклана, ә аннары көн дәвамында һава шартлары тагын үзгәрә. Көн болытлы, карлы яңгыр явачак, төньяк көнчыгыш районнарда да көндез явым-төшемнәр көтелә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзилә көчле җил һәм карлы яңгыр яву көтелә. Алдагы көннәрдә дә явым-төшемнәр булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн болытлы һәм карлы яңгырлы булачак. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чепрәлдә көн җилле, болытлы һәм явым-төшемле. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук һава шартлары үзгәрә. Урамда һава шартлары нәкъ менә без теләгәнчә булмаса да, һәр көнебезне бәрәкәтле итеп үткәрик. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Хәтфә яфрагы сыгынтысыннан ясалган Гиделикс тамчылары һәм сиробы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне йомшарта һәм спазмны киметә. Аны яңа туган балаларга да бирергә була. Чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Миндә артроз. Протез кыйммәт булса да, туры килмәде. Шул сәбәпле мин доктор Остка килдем. Хәтта авыр формадагы артроз вакытында да буынны яңа төр инъекция ярдәмендә саклап калырга мөмкин. Тик кызганыч, доктор Остка соңрак килдем. 2 буында исән булыр иде. Доктор Оз федераль шелтер медицина үзәге авыр тусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Казанда карлы яңгыр явачак, уртача температура 0 градус, төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 78%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы булу ихтимал. Сәламәтлегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.